Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. IT-технологияләрне өйрәнәләр, рәхәтләнеп күңел ачалар. IT-биләр форумда балалар ни белән шөгыльләнә. Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Татарстанда быел 29 яңа балалар бакчасы ачылачак. Светлый садиклар юбилейы. Бу менә беренче садик. Биналарның әзерлеге ни дәрәҗәдә? Петряш һәм Лаиш районнарындагы вазгыять белән Фәмзилә Гафиятуллина таныштыра. Тассырның юбилейына зур Казан бөҗрасы. Ул яңа нинди мөмкинлекләр ачачак? Юл төзелешеннән Руслан Сындинов. Аксубай районында борынгы каберлекләр табылган. Тарих булгандыр, монда кешеләр яшәгәндер дигән нәрсәне күзаллавы бик авыр иде. Кеше сөякләре кайсы гасырга карарга мөмкин? Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Биләр шаулый, биләр гөрлый. Тарихи шәһәрчектә сәләт яшьләренең IT форумы бара. Анда республиканың төрле районнарыннан, Россиянең 15 төбәгеннән, хәтта чит илләрдән 2000-гә якын бала катнаша. Бүген форумда Татарстан президенты да катнашты. Сәләтнең IT аланында мәктәп укучылары нәрсәгә өйрәнә һәм нинди тәҗрибә туплыйлар? Бу хакта тулырак Айгөл Бәдретдинова. Президентны заманча яшьләр сәнгате белән каршы алалар. Рөстәм Миңнеханов үзе дә диджейлык осталыгын сынап карый. Озак кына әйтеп басат. Шунда ук яшиләр, шунда ук үзләрне ашарга яшелчә утырталар. Президент та уртак уңышка үз өлешен кертте. Бик популяр, бер атна эчендә үсеп чыга. Әле монда августка кадәр без биредә һәм менә инде үсеп чыгачак. Рәсем ясау, табигатьтә ял итү һәм әлбәттә инновацияле белем бирү программасы. Табигатьнең менә шундый матур урынында Биләр җирлегендә IT форум үзенең эшчәнлеген башлап җибәрде. Татарстанның төрле районнарыннан, Россиянең 15ләп төбәгеннән, хәтта чит илләрдән 2000-гә якын бала биредә IT юнәлештә белем ала. Күргәнегезчә, монда төрле чатырлар һәм һәрберсендә интеллектуаль программа бара. Алар инде нинди белем алып өлгергәннәр? Әйдәгез әле балаларның үзләре белән аралашып үтик. Дания, син инде монда нәрсәгә өйрәнергә өлгердең? Мин монда төрле программалар язырга өйрәндем. Без хәзер робот төзәчәкбез һәм аны программалаштырачакбыз. Форум программасында шулай ук интеллектуаль спорт марафоны, нәрсә кайда кайчан дип аталган уен һәм инде әлбәттә концерт, фестивальләр, чөнки белем бирү программасы шулай ук күңел ачулар белән бергә үрелеп бара. Кызлар, исәнмесез, кәефләрегез ничек? Шәп! Алда гөлкә, монда рәхәт, шунда белкә, алда гөлкә, монда рәхәт, шунда белкә. Химик тәҗрибәләр үткәрү, ясалма интеллект мөмкинлекләрен өйрәнү, киләчәк һөнәрләрен яшьтән үк үзләштерәләр. Татар теле яшәсен дибез икән, ул әлбәттә технологиядә булырга тиеш, интернетта булырга тиеш. Шуңа күрә безнең менә бу сменада аеруча 2 лаборатория бик мөһим. Көн саен профильле кунаклар. Бүген Википедияның Россиядәге җитәкчелеге килде. Глобаль электрон энциклопедияның татарча варианты бар инде һәм бу бик мөһим дип белгеч. Более 30 Википедия. Россиядә 30дан артык төрле телле Википедия яши. Рус, татар, башкорт телләрендә һәркемнең үз белеме, тәҗрибәсе бар. Ул буларның барысында Википедияга кертсә, киләчәк өчен, кешелек өчен файдалы булыр иде. Яшьләр барысы да сәләтле, иң мөһиме мөмкинлекләр булдыру ди президент. Үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга һәм шул ук чакта безнең милләт көчле булырга тиеш. Без дөньяда нинди үзгәрешләр бар, аның алдында басып торырга тиеш. Сезнең кебек менә җегетләр, кызлар шул эшне булдырырга тиеш. Ә без сезгә шартлар тудырырга тиеш. Форум 21 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Кем белә, бәлки Биләрдәге нәкъ менә бу аланнан киләчәктә бөтен дөньяга танылган IT белгечләр чыгар. Биләрдән Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Кырымның Евпатория хастаханәсендә ятучы 52 бала һәм 5 айдаманның хәле яхшыра башлаганы. Бу хакта Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Кырымдагы дәвалау учреждениесендә республиканың бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Кизутура һәр баланың сәламәтлеге турында хәбәрдар. Лагерьда калган яшүсмерләрне дә тикшерәләр. Моның өчен өстәмә педиатрлар җәлеп ителгән. Хастаханәгә эләккән авыручыларның диагнозы хәзер түгел инде билгеле. Ул ишәк инфекциясе ди табиблар. Хәзер җирле Роспотребнадзор лагерь ашханәсендәге ризыкларны тикшерә. Бүгенге көндә Роспотребнадзор тикшерә. Без белмибез бүгенге көндә нинди ризыктан бу авыру килгән. Менә иртәгә көннең уртасында дип бик өметләнәбез. Шул проверка буенча результат булыр дип һәм инде шуннан гына белә алачакбыз.
нинди ризыктан авыру китте. Ел ахырына кадәр Татарстанда 29 яңа балалар бакчасы кулланылышка тапшырылачак. Алар барысы да демография илкүләм проекты буенча төзелә. Корылмаларны вакытында сафка бастыруны бердәм россиялеләр ныклап күзәтә. Оешкан эшче төркем бүген Питрәч белән Лаиш районнарына да чыкты. Биналарның яңа уку елына әзерлеге ничегрәк тулырак, Рәмзилә Гафиятуллина. Все возят детей, все идут дети очень рано, все ждут. Көтек булдык ди кийек халкы. Яңа бакча төзелгәнче Эльмираның олы улы мәктәпкә дә киткән инде. Кечкенәсенә тиздән 2 яшь. Лилияны яслегә урнаштырсам тизрәк эшкә чыгар идем дияни. Әмма башкалага кадәр йөртү җайсызрак. Олы улыбызны балалар бакчасына Казанга кадәр йөрттек. Аны иртә таңнан уятып, бөкеләрдә тора интегеп бетә идек. Питрәч районына караса да кийек авылы Казанга терәлеп кенә тора. Монда хәзер 6000-гә якын кеше яши, шуларның чиреге балалар. Моңа кадәр әтиәниләргә сабыйларын башкаладагы балалар бакчаларына йөртергә туры килгән. Аларның иң якыны да 7-8 чакрым ераклыкта. Ниһаять, хыял чынга ашарга тора яңа бакча 220 балага исәпләнгән. Все благодаря тому, что национальный проект демография осуществляется. Илкүләм проект буенча 2024 елга кадәр яшь ярымын тутырган һәр баланы яслегә урнаштыру бурычы тора. Монда да төркемнәрнең яртысы 3 яшькә кадәргеләр өчен. Теләүчеләр күп. Бакча ачылгач та чиратта 200 бала кала. Еш кына шалтыраталар, бик еш кына киләләр, кайчан ачыла, кайчан була, ничегрәк дип. Әллә әтиәниләрнең хыялын чынга ашырганга балалар бакчасын алтын балык дип атарга уйлаганнар. Золотая рыбка, не знаю, куда вас, конечно, так это приведет, но очень много у нас золотых рыбок в республике. Исеме гадәти җисеме ничек килеп чыгар ди Татьяна Ларионова. Эшләрне тизләтергә кирәк. Аны 1 сентябрьгә кадәр өлгертү бурычы тора. Я пока заинтересованности не вижу нашей. Меня это очень смущает. Объектны вакытына өлгертүне бердәм россиялеләр контрольдә тота. Бу уңайдан оешкан эшче төркем бүген Лаиш районына да сәфәр кылды. Максатлары төзелгән һәр бакча халык өчен уңайлы булсын. Лаишта исә бакчага үзенчәлекле атама биргәннәр – IT-шка. Заманча юнәлешкә йөз тоталар. Моннан тыш экология, юл кагыйдәләрен өйрәтүне максат итәләр. Әмма парадокс – бакчага кадәр асфальт юк. Подъездные дороги. Бакчага илтә торган юл әзер түгел. Питрәч районында моның өчен чара һәм мөмкинлекләр табылса да, Лаиш районында бу мәсьәлә өлешчә генә хәл ителгән. Нинди җиһаз сайларга, балаларның иминлеге ничек кайгырдылар? Бу мәсьәләләрдә әтиәниләрнең дә активлыгы кирәк. Юлы булмаса да корылмага ихтыяҗ зур. 5000 кешелек авылда бу шундый беренче муниципаль бакча. Питрәч һәм Лаиш районнарыннан Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Россиядә сәламәтлек саклау илкүләм проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның ярдәмендә күп кенә сырхауханәләргә заманча җиһазлар кайта, яңа технологияләр үзләштерелә һәм кадрлар мәсьәләсе дә хәл ителә. Шундыйларның берсе Казанның 7нче сырхауханәсе. Ул хәзер иң көчле БСМПлар исемлегендә. Ашыгыч ярдәм күрсәтүне монда алга таба ничек камилләштермәкчеләр үзләреннән сорадык. 7нче ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе бу. Мондагы кан тамырлары авырулар үзәгенә башкалада яшәүчеләр генә түгел, якын районнардан да киләләр. Инфаркт һәм инсульт очракларында ашыгыч ярдәм биредә күрсәтелә. Сүз уңаеннан Татарстанда мондый үзәкләр 15 кенә. Уважение к больным, внимание. Биредә мин үземне шифаханәдәге шикелле тоям. Авыруларга хөрмәт белән карыйлар, аңлаешлы итеп аңлаталар. Бар җирдә дә чисталык көнгә 4 тапкыр ашаталар. 7нче шәһәр хастаханәсе көненә 300 кешене кабул итә. Аларның яртысын ашыгыч ярдәм машинасы алып килсә, яртысы үзләре мөрәҗәгать итә. Авыручылар саны көннән-көн арту сәбәпле эштә күбәя. Аерым белгечләрне җәлеп итү мәсьәләсе килеп чыга. Единственная есть проблема у нас. Кадрлар җитмәү буенча проблемалар бар әлбәттә. Хәзер сәламәтлек саклау һәм демография буенча 2 илкүләм проект эшләп килә. Алар ярдәмендә бу мәсьәлә 1-2 елдан хәл ителер дип ышанам. Медицина ярдәме күрсәтү сыйфатын ничек арттырып була? Казанның иң заманча хастаханәсендә булган үзгәрешләр хакында сез якшәмбе көнне 7 дней тапшыру өчен махсус репортажда карый аласыз. Шулпан Касымова, Эльзира Юзаева, Роман Безменов, Яңа гасыр каналы. Казыган сайын яңа кабергә юлыкканнар Аксубай районында искиткеч зур майданда кеше сөякләре табыла. Монда нефтчеләр турба салу өчен җир казый торган булган. Хәзер археологларны чакырганнар. Алар инде 100дән артык каберне ачкан. Монда олы кешеләр дә, балалар сөякләре дә бар диләр. Кайбер белгечләр зиратның тарихы 1000 еллык дип саный. Тарихи ачыш турында тулырак Филүзә Хәмидуллина. Бу иске киязле авылы кыра. Әле кичә генә монда нефтчеләр эшләсә, бүген археологлар килә. Һәр сөякне аралап, номер сугып, аерым капчыкларга тутыралар. Бу зиратны нефтчеләр җир казыганда таба. Все материалы. Сөякләрне казып алдык. Хәзер антропологик тикшерүгә җибәрәчәкбез. 1000 еллар элек шушы урында яшәгән халык турында мәгълүмат ачыкланыр дип ышанабыз. Әлеге борынгы зират якынча 3 гектар җирдә урнашкан һәм археологлар биредә 150 каберлеккә тап булганнар инде. Алар саны тагын да артырга мөмкин. Кеше калдыклары тирән урнашмаган һәм белгечләр
фикренчә, бу борынгы зиратка якынча 10 гасыр булырга мөмкин. Археологлар бу сөякләр 10-14 гасырга карый дип уйлый. Биредә зур авыл булган дигән фаразда бар. Монда ислам дине тотучылар җирләнгән булуы ихтимал. Детские погребения здесь были. Биредә балалар каберләренең шактый булуы, аларның бу чорда күпләп үлүе турында Селияннан җирләү йоласы буенча да мәгълүмат алып була. Ислам кабул иткән кабиләләр, мәсәлән, йөзне Мәккәгә таба таратып күмә торган була. Хәзер бу урынны карарга тирә-юн авыллардан киләләр. Yazının indi bir 300 yıllık tarihi turunda silegenleri var, yazganları var. Emme şulay ittirip, şundan da alga kitep, arka kitep deresine gezen şey tarih bulgandır. Bunda kişiler yaşagandır diyenler seni güzel bir ağır idi. Şok atsak da oylagaç bitinde oturup oylagaç. Dersten de elek şehir bulgan diye beteler bitinde. Иске киясле тарихын өйрәнгән Зия Муратшин авылларына 800 елдан да артык булуына шикләнми. Тирә-ягы елга урманнар белән уралган бу җирдә төрле кабиләләр яшәгән ди ул. Ләкин алар күченеп киткәннәр. Моны исбатлый Шпилевскийда и анасын Изотовта раслыйлар археологлар. Һичшиксез бу городище булган ул. Чөнки бу тирәләр кыймалар белән тотып алынган булганнар. Табылган сөякләр кайсы гасырга каравын хәзер антропологлар гына тикшереп әйтә алачак. Әлеге каберлек республиканың мәдәни мирасы исемлегенә дә кертелергә мөмкин. Аксубайдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Казанда зур транспорт буҗрасы төзелеше дәвам итә. Ул Кояшлы шәһәр микрорайонын ферма шоссесы белән тоташтырачак 4 полосалы юл бүкеләрдән котылырга һәм автомобильләр агымын үткәреп җибәрергә ярдәм итәргә тиеш. Заманча юлны төзү 2 миллиард сумга төшә. Төзелеш ничек бара һәм нинди зур эшләр башкарылган? Моны иң беренчеләрдән булып Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Тагын 1 елдан Булатов урамынан Борисовский урамына кадәр өр-яңа юл барлыкка килергә тиеш. 4 полосалы юлның озынлыгы 800 метр. Хәзерге вакытта биредә менә шушындый вазгыять хөкем сөрә. 1 елдан әлеге юлларны күпләр танымаслык итеп үзгәрәчәк. Яңа буҗра бүкеләрдән азат итеп машина агымын тизрәк үткәреп җибәрергә мөмкинлек бирәчәк. Юл төзелешенең беренче этабында Солнечный город Кояшлы шәһәр микрорайонындагы Бакый Урманчы урамы тиздән Тульский урамы белән тоташачак. Шунда ук заманча эстакадалар да барлыкка килергә тиеш. Элек машина йөртүчеләргә Тульский урамына урау юллар аша йөрергә туры килгән. Әлегә бу участокта көне-төне эш кайный, йөк машиналары киселгән агачларны ташый, ком алып кайталар. Эшчеләр инженер шелтәрләрен күчерү белән мәшгуль. Су белән газ үткәргечләрне үзгәртеп коралар. Примерно 24-25 тысяч кубов грунта мы уже вывели. 24-25 мең кубометр туфрак чыгарылды. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Якын көннәрдә скважиналар бораулау җайланмасын алып киләчәкләр. Яңа юл туры килгән җир кишәрдәге хуҗалары белән айрым сөйләшкәннәр, аларга компенсация каралган. Общий язык табып була, вот, хәзер 75 кешедән 6 кеше генә судка керде. Вот. Төрле кешеләр белән без сөйләшәбез. Рыночные цены даже на виды, которые выставлены. Жир кишәрлекләрен базар бәяләреннән чыгып билгеләр. Без Борисково Мирный бистәләрендәге бәяләрне карадык. Анда бу акчаларга йортлар алырга мөмкин. Юл тирәсендә яшәүчеләр Казан буҗрасының тизрәк төзелгәнен зарыгып көтә. Я вообще-то здесь родился. Мин монда тудым, үстем. Безгә бу урыннар бик якын. Төзелеш озак бармас дип өметләнәбез. Шуңа да сабыр гына аның беткәнен көтәчәкбез. Хәзерге вакытта биредә йөзләгән кеше һәм эшләр бер генә минутка да туктап тормый, чөнки инде буҗраны 2020 елның 30 августына кадәр өлгертергә кирәк. Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Мәскәү-Казан түләүле юл хакында Казан Кремле фикере. Татарстаннан кала бу проект тагын кемгә кызык? Бу турыда Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Шүп чыгару нормативларын яңадан карарга кирәк. Эшмәкәрләр шундый фикердә. Бүген алар Казан хакимияте һәм төбәк операторлары арасында 3 яклык очрашуда катнаша. Исегезгә төшерәбез, бу елдан шүп чыгару өчен тарифлар берничә тапкырга арткан. Эшмәкәрләр төбәк операторлар белән килешү төзүдән баш тарта. Аларның теләкләрен исәпкә алырлармы? Шулпан Касымов тыңлады. Мои платежи увеличились многократно, в десятки раз. Дамир Бикмуллинның үз кибете бар. Хәзер көн-күреш калдыкларын чыгару 10 тапкырга артты дип зарлана. Отходы идут как отходы от офис-склада, от офисных помещений, а норматив применяют как промтоварные магазины. Бүген шәхси эшмәкәрләр, эре сәүдә үзәкләре җитәкчеләре, шүп чыгарушы төбәк операторы һәм ведомство вәкилләре бер мәйданга җыелды. Дәгъва белдерүчеләр шүп чыгарган өчен түләү тарифларына үзгәрешләр кертергә кирәклеген әйтә. Не укладываемся ни в какие планки бюджета. Элек күпме шүп чыгарсаң шул кадәр түли идең диләр, хәзер норматив калдыкларының күләменә түгел, оешма мәйданына карап исәпләнә. Если мы применяем вот этот норматив, мы исходим из торговой площади. Из торговой площади, хоть написано общая площадь объекта торговли.
склад не является объектом торговли. Шулай да хакимият тарифларны бөтенләй гамәлдән чыгарга җыенмый, нормативларны җитештерүче оешмалар төренә һәм шүпшар нидән гыйбарәт булганын исәпкә алып үзгәртергә планлаштыра. Будут браться замеры, будут исследоваться состав этих отходов. Исходя из образования этих отходов, фактических замеров, будет определяться норматив. Очрашуда яңгыраган тәкъдимнәрне хәзер президентка җиткерәчәкләр. Шулпан Касыймов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Минекология Росреестр белгечләре WorldSkills кунаклары йөрисе маршрут буйлап нәрсә эзли? Шыгалар белешәләр, сез нишләп йөрисез, нәрсәләр үлчисез? Кайвакыт аларны халык нигә аңлап бетерми? Гөлүсә Исмәгыйлова белешеп кайтты. Гади заманча һәм уңайлы. Балаларның җәйге ялы өчен нинди шартлар булдырыла? Вся структура, которая необходима для проведения летнего сезона. Лагердагы төзелеш эшләрен Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Татарстан Дәүләт Советы Беларусь партнерлары белән парламентара диалогны киңәйтү буенча актив эшли. Бу хакта Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургта Россия һәм Беларусь төбәкләренең 6-нчы форумында җиткерде. Ике ил арасында дустана мөнәсәбәт һәм ышаныч мөхитен тудыруда Татарстан үз өлешен кертә, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Безнең республика Беларустан ике консул эшләүче бердән-бер төбәк. Казан һәм Минск арасында турдан-туры авиарейслар һәм тимер юл хәрәкәте булу да хезмәттәшлеккә зур этәргеч ясый. Но мы считаем, что наступил такой период, когда надо углублять интеграцию наших возможностей через создание совместных производств и предприятий как на территории Беларуси, так и на территории, во всяком случае, Татарстана. Цифрлаштыру буенча Татарстан, Германия, Чехия дәрәҗәсенә җитте. Федераль белгечләр бүген республиканың мөмкинлекләрен югары бәяләде. Экспертлар Волга клубы очрашуында фикер алыша. Төп тема цифрлы икътисад илкүләм проектын тормышка ашыру. Дәүләт хезмәтләрен цифрлаштыру, белгечләр кытлыгы, электрон тавыш бирү һәм башкалар. Сколково үзәге рейтингында цифрлашу буенча Татарстан Россиядә 2нче урында бара. Бары Мәскәүдән генә калышабыз. Волга клубы очрашуында хәбәрчебез Айза Шаймарданов катнашты. И я считаю, что делить, конечно, людей только по году рождения. Цифрлы буын, цифрлы бюрократия каршылыгы тема юкка гына сайланмаган цифрлы икътисад илкүләм проекты буенча фикер алышыр өчен. Появляется некий бюрократ, который, значит, всех проворачивает, они чемоданами идут, их там еще проверяют дополнительно и так далее. Федераль белгечләргә бу уңайдан Татарстан тәҗрибәсе кызык. Алар әлеге очрашуга кадәр Иннополис, медицина үзәкләре белән танышты. Мое ощущение, что вы выше, вместе с Москвой, с Питером, там, выше уже и Венгрии, и Чехии, и где-то... Татарстан барысында узып китте. Чехия, Венгрия дәрәҗәсенә чыгып, Италия, Испания югарылыгында. 6 ел аз түгел. Әгәр кадрлар әзерләп, инфраструктура булдырсаң, бик алга китеп була. Татарстан, на мой взгляд, признанный лидер и именно лидер. Мәскәү белән беренче урынны бүлешәме, юкмы, Татарстан ул лидер. Цифрлы идеяләр сыйфаты һәм саны буенча бу Россиянең силикон даласы булып тора. Хәзер моны башка төбәкләргә дә таратырга кирәк. Цифрлы икътисад илкүләм проекты 2024 елга кадәр исәпләнгән. Монда барлык тармаклар җитештерү, дәүләт хезмәтләрен күрсәтү, хәтта сайлауны да цифрлаштыру каралган. 2024 елга цифрлы икътисад илкүләм проекты кысаларында хакимият белән гражданнар арасында мөнәсәбәтне тулысынча цифрлаштыру каралган. Татарстанда бу инде өлеше хәзердән үк үтәлгән дияргә мөмкин. Республиканың 80% гражданнары бүгенге көндә дәүләт хезмәтләрен электрон рәвештә ала. Татарстанда 5 юнәлештә эш алып барылачак. Бу мәгълүмати инфраструктура булдыру, КФУ белән Иннополиста кадрлар әзерләү, дәүләт хезмәтләрен яңарту һәм IT өлкәсендә бизнес-инкубаторларга ярдәм итү. Айза Шаймарданов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. WorldSkills дөнья чемпионатына килүчеләрнең күзенә шалынырлык шүпчары өймә пычрак калмаганмы? Росреестр белгечләре һәм экологлар 3 ай дәвамында кунаклар йөрисе маршрутларны барлый. Шулар эчендә 40 хилафлыкта табылган 19 очракта гаеплеләр ачыкланып, административ җаваплылыкка тартылган. Бүген алар белән шүплек эзләп Гөлүсә Исмәгыйлова да юлга чыкты. WorldSkills кунакларын кайгыртуына түгел инде ул. Минем артта шәһәребезнең иң матур урыннарыннан берсе Казансу елгасының төзекләндерелгән яр буе. Һәм аннан биргә таба Миллениум күпер астына таба җәяүләп рәхәтләнеп казанлылар да, кунаклар да йөргә ярата. Елгага таба берничә адым ясауга менә шундый күренешкә тап буласың. Кирпечләр, такта тыкталар, төзелеш калдыклары, хәер, төзелеш калдыклары гына түгел, ир-яңа баганалар да ята. Хәтта кабель чырнап куя торган кәтүккә кадәр бар.
Бу йортлар янында кышын фотога төшергә яраталар. Хәзер алар кадерсезгә калып аунап ята. Балалар уйный торган корылмаларны биргә кемнәр китереп аударган? Тикшерүчеләр подрядчы яки заказ бирүчене ачыклауларын сорап Казан башкарма комитетына хат юллаячак. Нарушение предусматривает штраф. Монда хилафлыкларда гаепле дип табылучыларга штраф каралган. Юридик затларга 200 мең сумга кадәр, вазифаи затлар булса 30 мең сум. Үзәк юлларны гына түгел, ишек алларында тикшерәләр. Кунаклар кызыксынучан халык. Аларны бигрәк тә елга буйлары үзләренә тартып тора бит. Подлужный урамы янындагы Казан суның буеннан-буена шундый күренеш. Здесь проходит центральная трасса, где будут проезжать туристы. Менә бу чүп-чар агач кисәкләре исә чемпионатта катнашучылар яшәячәк кунакханәнең янында гына. Biz koyabız участокның угылына. Росреестр белгече кулланган геодезик спутник җайланмасы ярдәмендә чүп-чарлы мәйданнарның хуҗасын ачыклап була. Әйберләр югалама дип нәрсә. Без, во-первых, хуҗаның участогына бер качан да кире алмыйбыз. Потому что безнең закон буенча безгә андай полномочиялар юк. Без тырышабыз, аңлатабыз. Сезнең барда порядкысында әйбәт булса, без сезне тибебез. Бүген белгечләр Подлужный урамыннан алып төп мәйданчык урнашкан Казан Экспога кадәр араны йөреп чыкты. Мондый маршрутлар әле шактый. Шуңа да рейдлар булачак. Гөлсә Исмәгыйлова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Балаларына яңаша ял көтә. Президент Рөстәм Миңнеханов карары белән 3 ел эчендә республиканың барлык җәйге лагерьларында капиталь ремонт булырга тиеш. Балалар уңайлы заманча шартларда ял итсен өчен 7 миллиард сум акча бүленгән. Лагерьларда совет чорыннан бүгенге көнгә таба 100 тотуы һәм зур төзелеш эшләре хакында Илдар Сафиуллин. Бу җәйдә монда балалар шау-шуы түгел, чүкеш пышкы тавышлары ишетелә. Ярты гасырлык тарихы булган Восток лагерында капиталь ремонт бара. Барысы да яңа заманча һәм балалар өчен уңайлы булачак. Күргәнебезчә, Казан читендәге әлеге урманда тулы куәтенә төзелеш эшләре бара. Элек монда 140 бала ял иткән булса, яңасы 200 кешегә исәпләнгән. Иске биналарны тулысынча диярлек сүтеп бетергәннәр. Менә монда мәсәлән иске ашханә булган. Аны сүтеп, җир белән тигезләп куйганнар. Әлеге лагерь 1967 елда төзелгән булган. Хәзер инде совет чорындагы хатирәләрне менә шушы сыннар гына хәтерләтеп торачак. Монда заманча шартларны булдыру өчен республика бюджетыннан 168 миллион сум акча белеп бирелгән. Бу лагерь 7-10 яшьтәге балалар өчен. Биредә Wi-Fi булмый. Ник дигәндә балалар телефонга төбәлеп утырмыйча, уйнап, көлеп, төрле чараларда катнашып, чын мәгънәсендә ял итәргә көч-куәт тупларга тиеш. Туалеты. Әлегә кадәр бәдрәфләр урамда иде. Спорт мәйданчыгы, баскетбол уйнау урыны, футбол коры. Монда ял итүчеләр өчен клубта төзелә. Монысы Түбән Камадагы лагерь. Ул балаларны киләсе елда кабул итәргә әзерләнә. Һәр сменада бер юлы 200 бала ял итәләчәк. Мондагы шартларны физик мөмкинлекләре чикләр эчендә җайлаштырып эшлиләр. Имеет ограничения по здоровью. Махсус 8 бүлмә каралган, анда ярдәм итүчеләр дә булачак. Рәхәтләнеп ял итү өчен барлык шартлар булдырыла. Төзүчеләр эшне сыйфатлы итеп һәм вакытында төгәлләргә тиеш. Хәзер монда 100 кеше эшләй. 168 миллион сум акча бирелгән. Присутствует хоккейный корт. Лагерьда корпуслар төзелгән тыш, хоккей мәйданчыклары, футбол кырлары да ясала. Балалар җәйге сезонны файдалы итеп үткәрә алачак. Республика программасы нигезендә Казанда 4 лагерь ремонтлана. 3 ел эчендә Татарстанда 94 муниципаль ял итү урыны яңартылырга тиеш. Балаларга түземсезлек белән киләсе ямьле җәйне көтәсе генә кала. Илдар Сафиуллин, Ришат Таюпов, Рамил Закиев, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Бу балалар Татарстаннан читтә яшәсә дә татар телен тирәнтен өйрәнергә тели, милли традицияләр белән танышырга омтыла. Казанга Россиянең төрле төбәге Казахстаннан килгән балалар дуслык мәгариф форумына җыелды. 175 укучы 18 көн дәвамында телне өйрәнеп, татар халкының гырыф-гадәтләре белән якыннан таныша. Аларның хис-кичерешләре безнең материалда. Саратау, Мәскәү, Киров, Вятка, Красноярск, Казахстан, Пермь, Оренбург, Казан. Дуслык быел 175 баланы дуслаштырды. География киң. Дистәләгән Россия төбәгеннән алып Казахстанда яшәүчеләргә кадәр. Алар 18 көн дәвамында бер дулкында кайнаячак. Без Казанда беренче тапкыр безгә шыкаты киләсе килде иде. Мин бик күп дуслар таптым, инде таныштым бөтен кеше белән. Әйдәмнәр бик яхшы, ашаталар монда шәп. В общем, все супер. Лагерда иң зур делегация Казахстаннан 26 укучы, барысы актив һәм сәләтле. Монда бик шәп.
Җырлау усталыгын тагында камилләштерер өчен аларның бирде өстәмә мөмкинлекләре булачак. Дәресләрнең берсен Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев алып бара. Әмма программа уку белән чикләнми. Балаларны Казан буенча экскурсиялар көтә, танылган журналистлар һәм сәнгать әһелләре белән очрашулар. Балалар инде безнең татар телен өйрәнәләр, татар телен, алар татарча сөйләшмәгән балалар да бик күп. Алар иң мөһим татар телен өйрәтергә, татар культурасын әле без Казанга экскурсиягә да чыгачакбыз. Татар теле һәм гореф-гадәтләрен милли мөхитне сеңдереп үссеннәр өчен республикада җәй дәвамында 9 шундый смена эшләячәк. Лөтсәнәт Фулина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Софиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар белән сөендерсең? Хәерле кич, Фәнис. Акбарс командасы яңа сезонга әзерлек максатыннан Финляндиягә җыеннарга китте. Безнең тэквондо белән шөгыльләнүче егет-кызларыбыз Россия беренчелегендә 5 медаль яулады. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Чаллыда 21 яшькә кадәр булган спортчылар арасында тэквондо буенча Россия беренчелеге башланды. Анда илнең төрле төбәкләреннән 400 артык спортчы җыелган. Татарстанлылар сынауны уңышлы башлап җибәрде. Беренче көндә үк республика вәкилләре 5 медаль яулады. Беренчелек 21 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Тамашачыларга керү ирекле. Зенит Казан волейбол командасының баш тренеры Владимир Алекна дуслык ордены белән бүләкләнде. Бу дәрәҗәгә ул спорт һәм физик тәрбияне үстергәне, шулай ук күп еллык фидакар хезмәте өчен ия булды. Владимир Алекна Зенит Казан командасында 2008 елдан бирле устазлык итә. Шул вакыт эчендә ир-егетләр коллективы ил күләм ярышларда, чемпионнар лигасында, Европа һәм башка ярышларда уңышларга иреште. Моннан тыш Алекна җитәкчелегендәге Россия җыелма командасы 2012 елда Лондонда узган Олимпия уеннарында алтын медаль яулаган иде. Атаклы тренерны тәбрик итәбез. Акбарс хоккейчылары сезон алды җыеннарына китте. Әзерлек 10 көн буе Финляндиядә дәвам итәчәк. Анда Акбарс клубыннан 38 спортчы катнаша. 4 капкачы, 13 сакчы һәм 21 һөҗүмче. Капкачылар арасында Эмиль Гарипов юк. Ул яңа сезонга аерым программа нигезендә шөгыльләнә. Шулай да баш тренер белдергәнчә, ул Финляндиядә Акбарс командасына кушылырга тиеш. Тизлек яратучылар Биектау районына җыелды. Яшьләр арасындагы ярышлар аеруча да мавыктыргыч. Алар арасында Татарстан вәкиле дә бар. Кайберәүләр өчен бу чара тәҗрибә туплау гына булса, күпләр үз алларына иң алдынгы исемен яуларга дигән максат куйган. Бу җырлау узышларының 4нче этабы төгәлләнсә дә, Казан читендәге автодромда машина тавышлары тынып тормаячак. Иң мавыктыргыч стартлар әле алда. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватыр эше белән дәвам итә. Данил Майстерда яңа акция. Июль айында шкаф кубага заказ биргән очракта комод бүләккә белешмәләр өчен телефон 267-166. Казан Восстание урам 23-нче йорт. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә Буглазна кайда болытлы 27 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Ярчаллы Алабугада сүрән көн көтелә. Ян-төшемнәр булмый 26 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе Менделеевскида болытлы, ләкин ян-төшемсез 27 градус җылы. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта шулай ук ян-төшемсез. Җылылык 27 градус. Болгар Буй Шөпрәледә ян-төшемнәр булмый 28 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә. 27 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышында әллә үзгәрешләр көтелми. Температуралар бераз гына түбәнәя. Доктор Оз федераль шелтләренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясы дәвалана. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника, и снова все повторяется. Спина болит, еле хожу, снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит. Возвращается легкость движений. Аквапарк Брионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать рюкзаки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене.
Аквапарк Барионикс на ГФИ 46. Тапшырның янәшесе Гафури урамы 46-нчы йортта урнашкан Барионикс аквапаркы. Балалар өчен уен залы, уңайлы киенү шишенү бүлмәләре, тауга автоматик рәвештә күтәрү җайланмасы. Кулай бәядән яхшы ял сезнең өчен. Башкалабыз Казанда явым төшемнәр булмый. 26 градустан 28 градуска кадәр җыла. Көнбатыштан уртача өстенлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы түбән. Җирнең магнит каратыныч. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Green Track комплексы ул саф һава белән янәшәдәге елга, ул Совет районындагы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелүче йортлардагы фоторлар белән отышлы бәйләр. ЮЭТга шалтыратыгыз 233 03 03. Мечтается о двухкомнатной за 3 100 000 рублей. Зеленый свет мечтам в жилом комплексе Green от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03.